Парламент ул депутатлар утыра торган урындыр дип уйлыйм. Бүтән нәрсә белмим. Законнар принимать итәләрдер инде. Белмим шул. Белмим точно. Ул дәүләт органы. Анда законнар чыгалар. Госсовет, парламент решает итәләр бөтен вопросларны. Кем эшләми, кем эшли, күпме заработка бар, күпме бөтен бөтенесе тикшерәләр инде менә. Күпме государство экономия ясаган, күпме түлиләр, вот шул бөтен шул решили все вопросы. Ишеткәнем бар, күргәнем дә юк, тотканым да юк, караганым да юк мин аны. Парламент, парламент дип сөйлиләр. Колакка кергәне бар, и все, бүтән дә белмим. Парламент, депутатлар утыра торган урын, закон принимать итә торган урын дип уйлыйм. Каян белим мин? Бер нәрсә белмим мин. Парламент ул законнар кабул итүче дәүләт органы.